Лицейда үткәрелгән игелеккә бер адым хәйрия ярминкәсендә быел 52 мең сум акча җыелды. Укучыларның әниләре, әбиләре дә ярминкә буласын белеп, иртән үк торып эшпишмаклар, кыймаклар, башка төр камыр ризыклары пешереп җибәргәннәр. Өйдә пешерергә мөмкинлеге булмаганнар кибеттән дә сатып алып килгән. Әлеге хәйрия акциясе безнең ел сайын уздырыла. Былтырда укучылар бик актив катнаштылар. Әлеге уку елында да күреп торасыз, ярминкәбез дөрле. Бик зур рәхмәт укучыларга, әти-әниләргә шушы хәйрия акциясенә өлешләрен керткәннәре өчен. Укучылар, әти-әниләр бик теләп ярминкәгә катнашалар. Күп кенә пешкән әйберләр алып киләләр, кулдан ясалган әйберләр алып киләләр. Һәм инде бу акчалар, менә шу ярминкәдән кергән акчалар безнең мөмкинлек лицейда укучы мөмкинлекләре шикләнгән балаларга бирелә. Иң мөһиме бу чарадан бер генә укучы да читтә калмаган. Җыелган акчага лицейда белем алучы сәламәтлекләре шикле балаларга адреслы ярдәм күрсәтү, инвалид балалар тәрбияләүче хезмәткәрләргә ярдәм итү күздә тотыла. Мин мәгариф министры буларак бу ярминкәләрдә оештыруда катнашам. Без бу хәйрия ярминкәсендә еш катнашабыз һәм бик актив. Миңа әнием печенье пешереп җибәрдем. Аны бик яратып алалар. Мин үземнең өлешемне кертүемә бик шатмын. Безнең музейбездә игелек ярмаркасы һәр ел үткәрелә. Без инде анда бөтенебез бик актив катнашабыз теләп һәм без бик шатбыз. Гимназиядә хәйрия ярминкәләре аеруча киң масштабта узды. Ноябрьнең соңгы атнасыннан башланган бу чара 8 декабрьгә кадәр дәвам итте. Ярминкәдә барысы 55 мең сум акча тупланган. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.